Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, таба койбір темалар турында кыскача. Шәһәрнең ире һәм урта предприятиеләрендә уртача айлык хезмәт хакы 80 мең сумнан артык тәшкил итә. Чаллыда тагын кадрлар мәсьәләләре ничек хәл ителә? Атларны күсе агуы белән агулаганнар Алабуга районының Дивадворье экопаркы хезмәткәрләре экспертиза нәтиҗәләрен алган. 2024 елның беренче ярты еллыгында шәһәрнең ире һәм уртача предприятиеләрендә айлык хезмәт хакы 80 мең сумнан артык тәшкил итә. Ул 19%-ка диярлек үскән. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Кропотова сөйләде. Чаллыда кадрлар мәсьәләләре ничек хәл ителүен хезмәттәшебез белде. Хәзерге вакытта мәшгульлек үзәгенең мәгълүматлары базасында 6656 вакансия бар. Эшсез гражданнар саны 424 кеше тәшкил итә. Бер эш эзләүчегә 16 вакансия туры килә. 2023 елның шул ук чорында алар 10 иде. Вакансияләр структурасында эшче белгечләре зур өлешне тәшкил итә. Бу 67%. Наши предприятия активно участвуют и являются лидерами в нацпроекте «Производительность труда». Всего у нас таких предприятий 66. Это 25% от общего числа республиканских участников проекта. Хезмәт ресурсларын җәлеп итү максатында шәһәрдә арендалы торак төзү, ресурс үзәкләрен һәм тулай торакларны ремонтлау, эшче һөнәрләр буенча бюджет урыннарын арттыру, башка төбәкләрдән кадрлар җәлеп итү мәшгульлек үзәгенең дәүләт программаларында катнашу кебек юнәлешләр буенча эш алып барыла. Предприятиям есть возможность участвовать в этом проекте. Есть программы, связанные с привлечением кадров. Есть возможность получить федеральные деньги в плане привлечения работников из других регионов Российской Федерации. Моннан тыш хезмәт хакын тоткарлаучы яки минималь хезмәт хакыннан түбәнрәк түләүче предприятиеләр белән эш башкарылды. Ведомство ара комиссияның 23 утырышы уздырылды. Аларда 242 оешма һәм шәхси эшмәкәрләр катнашты. Әйтик, шәһәр оешмалары хезмәткәрләр белән хезмәт хакын арттыру белән 626 хезмәт килешүе төзегәннәр. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Атларны күсе агуы белән агулаганнар Алабуга районының Дивадворье экопаркы хезмәткәрләре экспертиза нәтиҗәләрен алган. Исегезгә төшерәм, билгесез кешеләр хайваннарны август уртасында агулаган. Беренче мәгълүматлар буенча җинаятьчеләр видео күзәтү камераларына зыян китерергә мөмкин. Нәкъ менә шул көнне аларның берсе дә эшләмәгән. Гомумән алганда 6 ат шул исәптән кылында зыян күргән. Алар хәзер нинди хәлдә? Бу хакта хезмәттәшем белеп кайтты. Лорның хәле шул кадәр начар булган ки, экопарк хезмәткәрләре аның исән калачагына ышанмаганнар. Әлегә кадәр ул хәлсез, ләкин кризис узган. У нее было сильнейшее отравление, ожоги гортани. Ну, и до сих пор она восстанавливается. Конечно, не сказать, что она уже все такая прям здоровая, счастливая, бегает. То есть, ну, потихоньку, но уже она, то, что жить будет, это будет. Мы стараемся. Алар бүнгәчә тырышкан. Экопарк хезмәткәрләре һәр вакыт атлар янында булган. Аларны дәвалаган, капельница куйган. Барысы да яраткан хайваннарны коткару өчен эшләнгән. Беренче төннәр йокысыз була. Ял итсәләр дә алар утырган килеш кенә ял иткәннәр. Мы с девчонками, нашими волонтерами, кто с нами были все эти дни, ночевали вот здесь около костра. Девчонки спали, мы стояли около лошадей. Нам привезли палатки, просто добрые люди, привезли спальные мешки, палатки, чтобы мы могли находиться рядом с лошадьми и более-менее уже отдыхать полноценно. Дивадворье хезмәткәрләре әйтүенчә, Лораны тулысынча аякка бастыруга кимендә ярты ел китәчәк. Билгесез кешеләр күсе агуы белән 6 атны агулаганнар. Алар хәлләнә башлаган, ләкин препаратлар белән дәвалау туктамый. Тойда зыян күргән. 4 бия туллануны көтә иде. Они могут скинуть же ребят, есть такое понятие, да, вот в лошадином мире. Они могут скинуть не сразу, это может быть через 2, через 3 месяца. Все зависит от того, насколько ну, как бы плод был отравлен. А плод был отравлен. Но если даже и родятся все-таки же ребята, они могут быть с уродствами и с какими-то патологиями. Вот. Поэтому это проблема, она не ушла никуда. Атларны күсе агуы белән агулаган анализларның барлык нәтиҗәләрен прокуратурага биргәннәр. Дивадворье экопаркы хезмәткәрләре сүзләренчә, алар хайваннарга зыян китерә алган шикләнүчеләрнең билгеле бер даирәсен күздә тота. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Түзеклендірушілері дәуам ете, сізге түшірем бұйыл республика программасы ердәмінде 71 шолы ішік олды yoңартылашақ. Исімліктегі списәсінің 6-ші комплексындағы юрт-йоны территориясы да бар. Онда шілер тамамлану стадиясында борам. Йоқындағы юртларда яшаушілер өз ішік алларын бәлі башладылар инде. Райхана Хамадханова 6-ші комплексның гізбисесінде 50 елға яқын тұра хатын қыз ішлері башланғаншы ішік алдының нинди хәлдә булуын искә төшерә. Иске балалар майданчыгын начар яктырту һәм чокырлы юллар ди ул. Элек бик пычрагы, начары, асфальтта үкшәле туфли белән йөрерлек түгел иде. Сынган агачлар, исерекләр, бутылкалар күп аунап ятадыр, пычраклык инде. Юллар начар, хәзер инде эшләделәр, ялт итеп тора, освещение шундай әйбәт. Без нык ризабыз, шатбыз. Biz yaş spesialistler 74 yıldan beri bir tapkır kuram şehirдәге şunday zor, mına grandiozный үзгәрешләрне. Эшчеләргә 6-ші комплексның башка кешеләре дә рәхмәт белдерә. Аларның сүзләренә караганда хәзер балалар өйләренә кергә теләми. Алар вакытларын телефоннарда түгел, заманча балалар майданчыгында уздыра. Моннан тыш ишек алдында юл яңартылган, өстәмә парковка урыннары барлыкка килгән. Автомобиль сөючеләр шатлана, подъездларга яңа урыннар куелган. Элек монда беспорядок, хәзер мондагы порядок прямо дальше хочется Ерсі де ерсігіне келе. Сау хавада ял итү өчен яңа скамеялар урнаштырылган. Элек алар икәү генә булган, хәзер алар балалар майданчыгының бөтен периметры буйлап Дибирдә яшәүче халык. Безнең ишегалда республика программасы ярдәмендә җәяүлеләр сокмакларга да яңартылган. Яңа тротуарлар да барлыкка килгән һәм яктырту баганалары да куелган. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Салкын тыю сезонына ерак түгел, иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы чара дөрес туклану, ул витаминнарга, минералларга һәм файдалы майларга бай булырга тиеш. Яршылыда Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе үз эшен дәвам итә. Диңгез атлары ризыкларының 35тән артык төрен Грин сәүдә үзәгенең 1-нче катында сатып алырга мөмкин. Киру Автозавод проспекты ягыннан. У нас шикарная икра, крупнозернистая, прям с зернышка к зернышке. Она богата витаминами и микроэлементами. Сухая, хорошая, прям отборная икра. Бутерброд остызлы кызыл балык беләнме яки улдык беләнме, икесе белән дә булса тагы да яхшырак. Әлеге ризыкның нибары 50 граммында тәүлелек нормасы, Д, Е, B12 витамины, селен һәм магний бар. Бу иммунитетның һәм тулаем организмның гомуми халәтенә уңай йогынты ясый. Я всегда обычно беру, вот чагучу беру, икру всегда брали с дедом, конечно, и этот белой рыбицы брали. Семья большая. Ну, половину, что остается, морозильник, как они советуют, потом достаем, сколько надо, оставляем. А так потом, ну, как говорится, уж съедается, уж надолго не хватает. Очень вкусная рыба. Покупаю довольно-таки часто. Купишь побольше, на заморозку. Замечательно. Аузда эреп туручы чавычы, тәмле һәм файдалы ак балык, тунец, Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе киштәсендә 3 дистәдән артык затлы ризык табып була. Эта чавыча слабосоленая. Она давно завоевала любовь покупателей. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Она очень нежная, очень вкусная. Ашыгыз Камчатка деликатесларын 14 сентябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәге адресы буенча алырга мөмкин. Киру Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 9 по 14 сентября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Только с 4 по 14 сентября выставка продажи саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама».